Bu баскычларга ким дигәндә 150 ел. Бу Яшел Үзән районының Акъегет авылында гомер иткән Заһидулла бай Шәфигуллин йорты. Дөресрәге, аның кызлары өчен салынган йорт һәм шушы йортта Әсмәбикә дә яшәгән. Алар безнең тарихтан белүебезчә, безнең Сөембикә журналына 1913 елда нигез салган кешеләр. Мин бит әле иң мөһимен әйтмәдем. Журналга Әсмә белән Якуб Хәлили нигез салганнар дидем. Бит ул журналны алар Әсмәнең бирнә акчасына чыгаралар. Менә күз алдына китерегез, ул вакытта да артык акчалар беркемдә дә булмагандыр. Ләкин менә алар үзләренең шушы малларын, татар хатын-кызларын агарту, аларның күңел офыкларын киңәйтү, аларның аларны башка карашларын үзгәртү өчен тотканнар, изге максатка тотканнар. Һәм ул чынлап та изге максат, ихлас максат булгандыр. Журнал бу кадәр озак яшәмәс иде.